Пусть бегут неуклюже пешеходы по лужам, а вода по асфальту рекой. И неясно прохожим в этот день непогожий, почему я веселый такой. Яңгырлы көннәрне кояшлы итеп, яшәешебезгә олы мәгънә һәм тәмез итеп, беренче татлы алмабызның туган көненнән 5 ел үтеп киткән, дип башлана Югары Терешка авылыннан килгән котлау сәламе. Курчактай гүзәл кыз бала Алюшева Ләйлә Рамисовнага бүген 25 октябрь көнне 5 яшь тула. Шул уңайдан аны бар якыннары, әтисе Рамис, әнисе Илнара, сеңлесе Динә, бабасы Сәмәт Махмудович, әбисе Галия Абдракибовна, Иске Кулаткадан бабасы Ирфан Дәүлетшевич, әбисе Галия Наримановна, абысы Азат, дәү әбисе Тәнзилә Бахитовна, дәү бабасы Нариман Исхакович, Новоспасскидан апасы Юлия, тормыш иптәше Айрат, кызлары Амина, Амелия һәм барча туганнары да котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Балаларның тууы Ходай бүләге дип тикмәгенә әйтмәгәннәр. Әйе, адам баласының үзеннән соң эз калдыруы да нәкъ шушы итагатьле балаларны тәрбияләп үстерүдән торадыр. 5 ел инде без көн сайын Хак Тәгаләгә рәхмәт укыйбыз. Иртә белән уяна да, йөгереп килеп күзләреңә карап матур елмая да, бар шу кайгыларыңны юкка чыгара. Теләсә нинди кәефе булса да, ул сине бер ягымлы эндәшүе белән дә яхшылыкка этәрә. Бер урында тик кенә һич тормый торган куян чигебез турында бүген сүз барыр. Аның туган мәлен барыбыз да бик көттек. Ләйлә дигән исемен дә алдан ук уйлап куеп, аңа килешер дип белдек. Бу дөрестән дә шулай булды. Лала чәчәгедәй назлы, ягымлы, акыллы, тәүфыйклы балабыз әти-әнисенә дә, әби бабаларына да, үзеннән соң туган сеңлесенә дә бик мәрхәмәтле буларак үсә. Хәзер инде ул үз яшенә караганда бик акыллы, җитез, төпле карашлы дияргә кирәк. 21 гасыр балалары бар да шундый дисәк тә, Ләйлә безгә күзләр тимәсен. Җырларгамы, биергәме, рәсем ясаргамы, барын да булдыра ул. 5 яшендә татлыбыз синең балачагыңның иң тәмле вакыты җитә. Барын да аңлап, бернинди борчуларсыз, һәр туган таңга куанып яши торган вакытың. Бүген без сине барыбыз да ихластан котлыйбыз. Теләгебез сиңа акыллыбыз, саулыклы, сәламәтле булып үсеп, әти-әниеңне, бар якыннарыңның да олы горурлыгы бул. Балачагың һәм алдагы гомереңдә әкияти матур булсын. Безнең олы ярдәмчебез, беренче булышчыбыз булып үс. Без сине барыбыз да бик яратабыз куянчыгыбыз. Ләйлә безгә күз салыгыз, Субханалла диеп бер. Сау, сәламәт һәм бәхетле булсын балабыз да гел. 5 яшь сиңа, кем ышаныр, инде үсеп җиткәнсең. Әнкәң белән әткәңә дә бигрәк охшап киткәнсең. Матур итеп җырлыйсың да, нинди җитез биисең. Тик кенә утырырга да беркемгә дә бирмисең. Сеңлең өчен әкиятләр матур итеп сөйлисең. Кирәк булса җырларын да таң калырлык көйлисең. Котлы булсын бу түгәрәк, беренче туган көнең, безнең бәхеткә дөньяга зарыгып килгән көнең. Кадерле Ләйлә, матур теләкләр шынга ашсын. Якыннарың юллаган күркәм җырны да тыңлый әле. Бәхетле бул балакай. Проснулись так рано, и с утра улыбается мама. Ведь сегодня особенный праздничный день.
Пусть бегут неуклюже пешеходы по лужам, а вода по асфальту рекой. И неясно прохожим в этот день непогожий, почему я веселый такой.